Мин Җәмилә белән университетта укыганда таныштым. Тик аның егете булуын белмәдем. Бер көнне без бергә кинога бармакчы булдык. Мин урамда, университет каршында Җәмиләнең укудан чыгуын көтә идем. Шунда ук бер егет тә бар. Без аның белән сөйләшеп, танышып киттек. Егет Азат исемле икән. Ул да Җәмилә исемле кызны көтә иде. Менә ишектән минем Җәмилә чыкты. Безне бергә күрде дә китеп барды. Соңыннан аңлашылды. Ул бер үк вакытта икебез белән дә очрашып йөргән икән. Икенче көнне мин Азатны урамда очраттым. Һәм шул көннән без дуслашып киттек. Менә шундый хәлләр.